1 марттан тәэмин ителгән гаиләләргә тәгаен түләүләр буенча үзгәрешләр үз көсенә инде. Түләүләрде артабан ничек юлларга, кемдер уга дәгъва итә ала? Бүген халыкка социаль ярдәм төрләре турында һөйләшәбез. Һаумыгыз. Эфирда интервью студияла Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунакты халыкты социаль яклау буенча республика үзәгенең Өфе районы филиалы директоры Миләүшә Ямилова. Һаумыгыз. Саумысыз. Миләүшә Мидхәтовна, әлеге вакытта шундай тотрыксыз вакытта, махсус операция барган вакытта халыкты иң борсыган һорауларның береһе ул социаль түләүләр вакытында һәм тулыгынча түләнерме дигән һорау борсый халыкты. Җавап биреп үтәгез. Мондай чынапта һичбер борчылырга сәбәп юк. Илдә булган вакыйгаларга карамастан барлык социаль түләүләр, пособиелар алар вакытында һәм тулы күләмдә түләнелә һәм түләнеләчәк. Бу инде түгел, бына әле яңарак кына Владимир Владимирович Путин 8 яшьтән 16 яшькәчә бала тәрбияләгән гаиләләргә өстәмә социаль түләүләр турында белдерде. Директ аңлатып үтәйек әле тамашачыларга, ул нинди түләүләр һәм кемдәр дәгъва итә ала? Чынапта 8 яшьтән 16 яшькә тиклемге балаларга түләүләр алар инде әлегесе көндә дә бар. Пенсия фонды тарафыннан түләнә бу түләүләр. Әлеге вакытта инде алар ялгыз бала тәрбияләгән аналарга түләнә. 1 апрельдән әле инде рәсми рәвештә бер кагазда юк дип әйтәйек инде. Әмма дә ләкин 1 апрельдән үзгәрешләр кертеләчәк бу законга. Ул шушы нигездә инде бу пособиеларга барлык мохтаҗ булган гаиләләр дәгъва итә ала. Шулай ук инде монда аның күләме дифференциацияләнә. Әйтәйек, менә без әле бит инде 20 елдан бирле 3тән алып 7 яшькә тиклем пособие түләнә. Аның күләме шулай ук былтырдан алып дифференциацияләнде. Шул ук яшәү минимумына бәйле ул. Әйтәйек, балаларга булган яшәү минимумының 50%, 75% яки 100% түләнәчәк. Бу инде гаиләнең килеменә карата булачак инде. Бына 1 марттан тәэмин ителгән гаиләләргә түләүләрдә автоматик рәвештә тәгаенләү туктатылды. Ул пандемия мәлендә ошо игълан ителгән ошо сара. Бына хәзер инде ул автоматик рәвештә тәгаенләү туктатылды. Артабан бул пособиене, бул түләүде ничек юлларга мөмкин? Бик күп төрле пособиелар, күбесенчә инде ул балалар тәрбияләгән гаиләләргә булган пособиелар, алар чынлап та менә шушы пандемия вакытында ул инде 2020 елның 8 апрельдә расланган хөкүмәт карары нигезендә алар инде автомат рәвештә алдагы 6 айга узайтылды. Монда инде гариза тапшырмыйча һәм документлар тапшырмыйча. Әмма ләкин инде менә шушы автомат рәвештә узайтылуның соңгы этабы ул инде 2021 елның 1 гыйнварыннан алып 31 майына тиклемгә билгеләнгән пособиеларның вакыты чыккач 6 ай түләнелде бит инде алар, шуннан соң алар туктатылды. Әлеге көндә инде закон нигезендә автомат рәвештә пособиеларны узынайту каралмаган, пособиелар шулай ук гариза тапшыру ысулы белән багышлы. Ягъни гаиләләр үзләренең мохтаҗ икәнлеген расласы кагызлар һәм белешмәләр килтерергә тиеш, я булмаһа гаилә составы шундый белешмәләрне килтерергә тиеш булып сыга. Элеккечә менә закон кануннары нигезендә гаризаны инде менә әйтеп китергә кирәк. Башкортстан Республикасы халыкны социаль яклау үзәгенең 13 филиалы эшләп килә бит инде безнең республикада, ул филиалларда тапшырырга була. Шулай күп функциялы үзәкләрдә, МФЦ офисларында дибез бит инде. Һәм инде бик күп төрле пособиеларны хәзер портал госуслуг дип әйтәбез бит инде, хезмәт һәм хөкүмәт һәм хезмәт порталы аша шулай ук тапшырып була. Бына ошо порталды ханлы версияны күп гаиләләр хайлаймы? Әллә шулай да элеккесә шәхсән үзең килеп үз күзләрең белән күреп юллауды өстен итәме безнең гаиләләр? Безнең гаиләләр әкрен генә шушы порталга нигезләнеп эшләргә өйрәнә дип әйтәйек инде. Менә әйтәйек, 3тән алып 7гә тиклемге пособиегә 90%тан артыграк гаризалар безнең шушы портал аша килә. Әлбәттә, бик җайлы ысул, бер кайда барырга кирәкми, шулай ук язылырга кирәкми, вакыт әрәм итәргә кирәкми. Гаризаның каралу вакыты бит инде шулай ук ул үзгәрми.
Күпме вакыт, каралу вакыты? Төрле пособиеләрдә төрлечә 10 көннән алып 1 айга тиклем. Җавап көтәргә мөмкин димәк. Әйе. Тагы да бер тапкыр искә төшереп үтәйек әле. Кемдер улар аз тәэмин ителгән гаиләләр? Ул нимәгә карап билдәләнә ошо категория? Менә аз тәэмин ителгән гаилә дигән категория ул инде федераль яки республика законнары белән берничек тә расланмаган. Төрле пособие, төрле түләүләр, алар бит инде нинди дә булса, аерым бер теркәлгән тәртип белән алар инде түләнә. Шуның өчен монда инде әйтеп үтәргә кирәк, безнең Республика халыкны социаль яклау үзәгенең официаль сайтында, шулай ук Башкортстан Республикасының гаилә хезмәт һәм социаль яклау, халыкны социаль яклау министрлыгы сайтларында, анда инде барлык мәгълүмат бар. Алай гына да түгел, безнең сайтларда интерактив онлайн консультант эшләп килә. Шушы консультантта анкета сорауларына җавап биреп, һәр гражданин дип әйтәйек инде, яки гаилә үзенә яки аның гаиләсенә нинди түләүләргә дәгъва итә ала бу гаилә, шул сорауларга җавап бирә ала инде. Нинди пособиеләр, нинди документлар җыярга, аларны кайда тапшырырга, бу пособиеләрнең күләме, барлык мәгълүматлар анда бар. Шулай итеп, әгәр дә гаилә буна ошо һез әйткән махсус анкеталарда үтеп, үзенең ошо аз тәэмин ителгән категория каравын белде икән, әйдәгез искә төшереп үтәйек, ул нинди түләүләргә я булмаган нинди льготаларга, ташламаларга исәп тота ала? Бәлки коммуналь түләүләр буенча алыр, бәлки тагыла ниндидер социаль түләүләр буенча алыр. Чынлап та безнең Башкортстан Республикасында федераль бюджеттан, шулай ук республика бюджетыннан бик күп төрле социаль ярдәм чаралары каралган бит инде. Әйтәйек, менә 2014 елдан безнең социаль контракт нигезендә адреслы социаль ярдәм күрсәтелеп килә бит инде. Ул бүгенге көндә 4 төп юнәлеш буенча бирелгән. Ул инде үз эшеңне ачуга 250 мең, аннан инде шәхси хуҗалыгына алып барырга 100 мең, шулай ук эш эзләүгә анда айлык 4 тапкыр айлык пособие каралган 12 мең тәшкил итә ул. Шулай ук инде авыр тормыш хәлендә калган гаиләләргә шушы хәлдән чыгу суларына инде юнәлтелгән, шулай ук айлык пособие, айлык түләүләр. Шулай ук инде балаларга ай сайын түләнә торган аз тәэмин ителгән гаиләләрдә 16 яшькә тиклем балалар тәрбияләнә икән, шушы пособие, айлык пособие. Шулай ук бит инде күп балалы гаиләләргә безнең 18 елдан бирле яңа пособиеләр түләнә башлады бит инде. Әгәр дә гаиләдә, күп балалы гаиләдә 3нче, 4нче яки оннан да артык санлы булып бала туа икән, аңа 3 яшькә тиклем шулай ук пособие каралган. Беренче гаиләдә беренче булып туган балаларга шулай ук 3 яшькә тиклемге пособие бар. Артабан инде коммуналь торлак хезмәтләренә компенсация бар. Ул инде күп балалы гаиләләргә, шулай ук инвалид бала тәрбияләгән гаиләләргә, шулай ук башка льготалы категорияларга инде. Ул уртача 50% тәшкил итә, түләүләрдән 50%. Шулай ук коммуналь торлак түләүләре өчен безнең инде субсидия каралган. Ул субсидиягә барлык аз тәэмин ителгән гаиләләр һәм гражданнар дәгъва итә ала. Шулай ук безнең республика бюджетыннан айрым категориялы күп балалы гаиләләргә, 4 һәм аннан да артык бала тәрбияләгән гаиләләргә пособие бирелә. Шулай ук инвалид бала тәрбияләгән гаиләләргә, әгәр дә инде аны тәрбияләгән, әйтәйек, гражданин пенсия фонды аша компенсация ала икән, шулай ук республика фонды аша ул пособиегә дәгъва итә ала. Һәм була ошо пособиелар, ошо түләүләр, улар бит инде яшәү минимумына бәйләнгән. Аларның һәр кайсысы да яшәү минимумына бәйләнмәгән. Менә балаларга булган пособиелар ул күпчелек яшәү минимумына бәйләнгән инде. Әйтәйек, менә льготалы категориялар гражданнар бар бит инде, безнең хезмәт ветераннары, инвалидлар әйтәйек. Алар менә шушы коммуналь торлак хезмәтенә компенсацияны алар инде ул берничек тә керемгә, аларның кеременә бәйләнмәгән. Бuna яшәү минимумына килгәндә, ул бит төрлесе билдәләнә. Балага, өлкән кешегә һәм башка гаилә әгъзаларына дип ничек билдәләнә ул?
Менә агымдагы елның 1 январеннан безнең инде Башкортстан Республикасында түбәндәге яшәү минимумлары билдәләнде. Балаларга ул инде 10,679 сум тәшкил итә, пенсионерларга 10,435 сум, һәм эш яшендәге гражданнарга 12,000 сум. Шулай ук инде на душу населения дип әйтәбез бит инде, тагын бер категория бар, анда инде 11,900 сум тәшкил итә. Төрле категориялар өчен төрлесе. Төрле категория өчен төрлечә. Бuna ошо пособиеларда юллаганда төрле категорияга төрлесе булган яшәү минимумы исәпләнәме, әллә дөйем исәпләнәме ничек тору? Бу инде тәртиптә ничек расланган, төрлечә. Ул күп очракта менә балалар өчен алына. Кайбер очракта ул на душу населения дибез бит инде, менә җан исәбенә алына. Төрлечә булырга мөмкин. Ул инде социаль ярдәмдың карары буенча, төренә һәм карарына карап тора инде булган документ буенча. 1 апрельдән тагын нинди үзгәрешләр көтелә социаль түләүләр буенча? 1 апрельдән менә әйтеп киттек бит инде без 8 яшьтән алып 16 яшькә тиклем пособиеләр турында. Шулай ук безнең карар көтелә, шулай бит әлегә карар көтелә, әлегә расланмаган дидек бит инде. Шулай ук 3 яшьтән алып 7 яшькә тиклемге балалар тәрбияләгән гаиләләргә пособие түләнә бит инде. Менә монда гаиләнең килеменнән башка тагын бер төп шарт булып гаиләнең мөлкәте исәпкә алына бит инде. Анда әйтик, автомобиль, әйтәйек, менә 2 автомобильдән артык булса, ул гаиләнең фатир, яшәгән йорт, улар бөтенләй тимәк исәпкә алына. Алар бар да исәпкә алына. Менә 1 апрельдә гамәлгә керәчәк үзгәрешләргә килгәндә инде, әгәр дә шушы автомобиль, әйтәйек, яки мөлкәт, ул инде арестта булса, яки шушы мөлкәт башка социаль программалар буенча гаиләгә бушка бирелгән булса, бу мөлкәт инде исәпкә алынмаячак. Бик катмарлы гына шарттар, бұл туралы ысынлап та ентекләп ултырып, бына һез әйткән сайттарда белергә һәм танышырга мөмкиндер дип әйтергә кирәк. Һәм иң мөһиме, илдәге ошондой хәлгә карамаенча социаль түләүләр вакытында һәм тулы кимәлдә, күләмдә түләнә киләсәк. Зур рәхмәт һеҙгә әңгәмәгеҙ өсөн. Хөрмәтле тамашасылар, шулай итеп, безнең студияла халыкты социаль яклау буенча республика үҙәгенең Өфө районы филиалы директоры Миләүшә Эмелева булды. Игътибарығыҙға зур рәхмәт.